Алдаганнары бармы? Базарда, кибеттә, бәлки эштә, өйдә алдаганнары бармы? Мисал өчен, ирегез. Дөнья булгач андый хәлләрдә булырга мөмкин. Хәзер бит гаилә мөнәсәбәтләре бик катлаулы булган заманда яшибез. Төп башына утыртканнарын сизми дә калуың мөмкин. Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында сез кара-каршы тапшыруын карыйсыз. Хәзер без яңа форматта эшлибез һәм безнең тапшыруыбызның чыгарылышларында без гаилә проблемаларын күтәреп, ир белән хатын арасындагы мөнәсәбәтләр турында фикер алышырбыз. Хөрмәтле тамашачылар, без сезгә тормышта булган чын вакыйгаларны сөйләп күрсәтербез һәм алар хакында фикер алышырбыз. Ә инде кара-каршы тапшыруының гаилә проблемалары хакында сөйли башлавы юкка түгел. Кай вакыт 7 юл чатында калып, кая барып бәрелергә белмәүчеләр бар. Бигрәк тә хатын-кызлар арасында. Бүгенге сюжетыбызның герое кебек. Бүген тәкъдим итәсе сюжетыбыз герое Фәридә. Аны ире ташлап баласы белән бергә язмыш кочагына ташлый. Бу минутларда безнең тапшыруыбызны караучы ир-егетләр, мөгаен, хатын-кызлар арасында ирен төп башына утыртып китүчеләр азмыни дияр. Ризалашам. Бәлки, андый хатын-кызлар әле ирләргә караганда да күбрәктер. Без киләсе тапшыруларыбызда мондый очраклар хакында да фикер алышырбыз. Әгәр дә инде сезнең ачы тәҗрибәгез бар икән, безгә хатта юллый аласыз. Ә бүген хатын-кыз язмышы хакында сөйләшик. Без әзерләгән видеоязманы карап алыйк. Фәридә авыл кызы, ире Азат шәһәр егете. Алар Казанда таныштылар. Нибары 2 ай очраштылар да өйләнештеләр. 15 ел бергә узып та киткән. Фәридә белән Азатның уллары үсә. Казан уртасында диярлек менә дигән үз йортларын салып чыгалар. Ә бераздан Азат икенче йорт төзи башлый. Хатынның сорауына матуррагын төзисем килде ди. Шуннан эшкә мине алырга килде дә, бер документка кул куярга кирәк дип, мине алып китте нотариуска. Нотариустан, укымыйча, белмичә, ышанып, мин куллар куйдым. Нинди документ икәнен сорамаганда, что синең кулың кирәк, элек тезгән өйне сатабыз, синең кулың кирәк, менә икенче яңа җатка күчерәсең дип, шулай дип әйтте дә, мин ышандым инде. Озакламый Фәридәләр яңа салган йортка күчә. Тегесен саталар. Акчаны Азат бизнеска кирәк дип үзенә калдыра. Яңа йортка күчкәч, ир белән хатын арасында еш кына талаш, кычкырышлар башлана. Ә бер көнне авылга кайтып киткәннән соң Фәридә тәрәзә төбендә алтын йөзек табып ала. Шуннан аңладым, что минем иптәшем, что мине изменять итә. Тора-бара убышай башладылар. Капка төбендә үз күзләрем белән күргәч, мин аннары на самом деле шулай йөрәкне йөрәккә куеп, иңне иңгә куеп дигәндәй торган тормыш иптәшем мине шулай изменять иткәнен аңладым. Бер көнне сөяркәңә чыгып кит дигән сүзенә каршы хатын акылдан шашырдай җавап ишетә. Үзең кит, йорт синеке түгел. Сезгә бер нәрсә юк, иптәш малайына оформлять иттем дип әйтте. Без ышанмадык. Аннары на самом деле үз исеменә язмаган, иптәш малай исеменә язганын аңладым, күрдем үз күзем белән. Хәзер Фәридә улы белән урамда калды. Ире аны куып чыгара. Хатын чит кеше фатирында акча түләп яшәргә мәҗбүр. Керәшеп карадым. Бөтен җирдә отказ бирделәр. Бу ханым безгә мөрәҗәгать иткәч, аның сөйләгәннәрен тыңлаганда, дөресен әйтим, безнең иҗат төркеме ниндидер куркыныч фильмның сюжетын ишеткән кебек тоелды. Безнең халыкта иделгә таянма, ирләргә ышанма дигән мәкаль бар. Мөгаен аны менә шушы сюжетның герое кебек үк авыр хәлгә калган, авызы пешкән бер ханым әйтеп калдыргандыр. Бер уйлаганда, монда ир кабахәт кебек. Икенче уйласаң, бу ханымда да ниндидер гаипләр бар шикелле. Шулай да әйдәгез әле менә шушы сюжет ярдәмендә без хәзер мондый хәлдә калган хатыннар язмышы хакында фикер алышыйк һәм ничек чыгаргасың шушындый катлаулы алданудан һәм ничек итеп тормышны дәвам итәргә. Студиябездә бүген бик күп кунаклар, яшьләр дә, шулай ук тәҗрибәле тормыш тәҗрибәсен туплаган ханымнар
Нишләргә һәм гомумән менә бу хәлдә кем күбрәк гаепле? Бәлки бу хатын-кыз үзе гаепле булгандыр. Бүгінгі заманда шынлап та менә шушындай бір куркыныч бір шир башланды. Гадәттә ир-егетләр өйләнәләр дә, аларның әлбәттә инде үзләренең йортлары була яки фатирлары була. Алар анда ни хатынын, ни балаларын теркәмиләр. Андый очраклар безнең тоташ тормышта инде алар шактыйна күзәтелә. Ни өчен менә ирләрдә шушындай нәрсә Нәбирә ханым? Дөресен генә әйткәндә, менә бер нәрсә әйтим әле. 90-нчы елларда, үзгәртеп кору елларында, хәтерлисез микән, ничектер бизнес белән безнең ирләр шөгыльләнә башлады, бай егетләр барлыкка килде, хатын-кызлар активлашты һәм теге ирләрне ничектер савырга, акчасын үзенә алырга тырышты. Бәлки менә шушындай хәлләрдән соң ирләрдә ниндидер иммунитет барлыкка килгәндер хәзер хатын-кызларга карата. Аның бәлки ул ягы да бардыр, ләкин мин монда беренче чиратта имансызлык дип әйтергә тиеш булам. Чөнки менә ират ул борын-борыннан безнең гаиләнең тоткасы булган, гаиләнең туендыручы булган, һәм бит менә безнең диндә дә шулай әйтелгән, әйме? Иләнәсең икән, синең торга фатирың булырга тиеш, хатыныңны, балаларыңны ашатырга синең ниндер булса акчаң булырга тиеш, әйме? Мин моны беренче чиратта имансызлык билгесе дип карыйм. Безнең менә бу татардагы борын-борыннан безнең сакланган безнең бу гореф гадәтләрнең югалуы, бетүе дип саныйм бу әйберне. Һәм бу әйберне мин куркыныч дип саныйм. Менә мондай әйбер тенденция барга тиеш түгел. Әлбәттә менә андый кызларда бардыр, менә әзергә генә килә торган, мал өчен генә кызыга торган. Мин менә теге андый ир-егетләрне мал кылы дип әйтергә беренчедән. Чөнки бу дөньялыктан үзең йортыңны да, мал-мөлкәтеңне дә, бизнесыңны да алып китеп булмый. Шул ягы да бардыр инде. Икенче яктан, әлбәттә мин менә бу ирне генә гаепләмәсәм, монда хатын-кызның да әзрәк гаебе бар. Инде 15 ел буе торган иреңнең ничегендә психологиясын белмисең дә. Син бит инде үзеңне яклар өчен, балаңны яклар өчен күптәр инде булса чаралар күреп күргә тиеш идең. 15 ел дәвамында иренә тулысынча ышанып яшәгән. Менә шундый сукыр ышану булды инде. Сукыр ышану дип әйтергә әйтәсем килми, чөнки бу алдан ук инде ышанычлы кеше булган. Аны инде ышанычлы кеше булса, аны беләсең, алдан ук таянасың. Бәлки тора-бара үзгәргәндер һәм аңа менә бу үзгәреш өчен сәбәпләр булгандыр. Менә бу сверкә диелә, мәсәлән. Тора-бара үзгәрә дигән әйбергә мин ышанмыйм, чөнки кешенең инде алдан үзенең бөтенесе салынган була. Тормышыңның беренче көненнән үк аны күзәтә башларга кирәк. Һәм бу хатында бик сизелә бер катлылык. Хәтта беләсезме, бер катлылык түгел, бу үзенең бәясен белә алмаган ул бер кайчанда. Һәм ул ирем шулай булыр әле, ирем шулай төзер әле. Нигә ул гафу итегез, бу бит инде 21-нче гасыр. Синең кулыңа нинди кәгазьне китереп тоттырганны да аңламагач, ул сиз бердә уйламыйча булмагандыр. Ләкин инде син уйламыйсың икән, хәт күзеңә ышан. Кара, бу нинди кәгазь? Менә шундый фикер яңгырады, уйласын бу хатын, аннан соң документка күз салсын һәм инде тикшерсен. Менә якын кешедән шикләнгән кеше ничек менә гаилә хәлен дәвам итә ала ул? Ничек мондай шикләнгән кеше белән гаилә төзеп буламы соң? Менә бу очракта аның ире бит инде уйларга мөмкин. Син миңа ышанмыйсыңмы? Менә Уйласын. аңлашылмаушанлыкларга билгеле бер сәбәп килешә, дуслар. Минем белән килешүчеләр бармы? Минем уйлавымча, бу сюжет хукукый яктан надансызлыгын күрсәтеп торучы бер сюжеттер дип уйлыйм. Бүтән хукукларны белеп булмый, әмма нинди генә килешүгә кул куйганда да, гынуланда мәсәлән, интернет кертергә килешүгә кул куйганда да, аны да укып чыгарга кирәк дип уйлыйм. Хөрмәтле кунаклар, менә монда ике нәрсәне бүлеп карыйк. Әгәр дә инде хатын-кыз психологиясе, ир кеше психологиясе дисәк, бит ул канга сеңгән нәрсә дә бар бит әле. Әйтик, ирләр алар гомер буе көрәшергә, нәрсәгәдер ирешергә, ниндидер уңышка ирешергә жан талаша. Менә бу очракта да мин Азатны әйтер идем, ул үз теләгенә ирешергә һәм моңа мин көчлерәк синнән дип әйтергә теләгәндер. Инде менә безнең көнчыгыш хатын-кызлары, бит гомергә һәр вакытта да бизәнеп йөргәннәр. Аларның һәрбер беләзекләре, йөзекләре, мәрҗәннәре үзләре белән булган. Менә бу да хатын-кыз психологиясыдыр дип уйлыйм. Ни өчен шулай йөргәннәр? Чөнки аның ире нәрсәдер ышамаса, теләсә кайсы минутта талак дип әйтергә мөмкин. Һәм хатын-кыз мөгаен моны аңлы рәвештә, матурлыгы өчен генә түгел, аңлы рәвештә бизәнеп йөргәндер дип уйлыйм. Чөнки ир куып чыгарган очракта да ул нәрсә беләндер чыгып китә. Менә бу хатын-кыз бер нәрсәсез кала. Һәм бу чын мәгънәсендә әллә җүләрлек, әллә бер катлык. Ондай сюжетта хатын-кыз сүзләреңне ишетеп була. Баланың сүзләре кая, ир кешенең сүзләре кая. Кем белә, может, ул 15 ел буе Ире баш тартты. Шунда ук ире баш тартты. Кем белә, 15 ел буе кем белә утыргандыр хатын-кыз. Ашарга пешермим, кер җумыйм.
ике мнениені тыңларға Юк, керек. менә Ир кешенең дә, әгәр дә хатын синең кызның да. хатының ашарга пешермиди бүген, кер юмиди, менә аны шул рәвешле урамга чыгарып ташларга мөмкин. Нинди Мәче хатын баласына буласың? чыгарып Нинди ташламыйлар. хатын буласың? Мин акча зарабатывать етсәм, мин семьяга, балама. Білесіңіз, иратның аның миссиясы иленгеште хатын кызын тәрбиелеу. Оланы тәрбиелерге Сүз дә юк, сүз дә юк. Нәбира ханым, хатын кыз да ирен тәрбияләргә тиеш, минемчә. Менә мөселман дине буенча, безнең ислам дине буенча, аслы әлбәттә, ләкин беренче чиратта шулай куела. Ират иленә икән, хатын кызын тәрбияләргә тиеш. Халкын да үзгәртергә тиеш, башка яктан үзгәртергә тиеш. Һәм үзе иманлы булган иратның әйме, хатыны бер вакытта начар булмый. Менә шул мин күзәткәнем бар. Әйтегез әле, менә бу очракта хәзер хәл килеп чыккан, кемдер гаепле, атта да тәртәдә дә бардыр бит. Менә бу хатынга хәзер урамда калган хатын кызга нәрсә эшләргә дип әйтер идегез сез? Ничек тормышта үзеңнең алга таба юлыңны дәвам итәргә? Мәсәлән, мин үзем ул хатын урынына Алла сакласын куеп карадым, үзем нәй бит. Мин дөресен әйткәндә бу хатынның шул кадәр чыдамлыгына, әле ул шул кадәр тыныч итеп сөйли, шаккаттым. Мин мәсәлән бу очракта мәгәен чәчләремне йолкып нишләргә белмичә кычкырып елар идем. Хатын кызга әле бу очракта ниндидер түземлек, сабырлык та килә. Алга таба яшәргә кирәк. Инде беләсеңме, минемчә, монда әйе, әлбәттә инде Фәридә мескен, Фәридәне йортсыз, малсыз калдырдылар. Бәлки икенче яктан да карарга кирәктер. Бәлки ул киресенчә бәхетле кешедер. Шундый намуссыз ирдән кутыла, шулай җиңел генә кутыла алганын. Бәлки аңа киресенчә Аллаһ Тәгаләгә рәхмәтләрен яудырып, рәхмәт сиңа Аллаһ Тәгалә, менә шундый ирдән коткардың, рәхәтләнеп, хәзер яңа бәхетле тормышымны башлыйм һәм яңа тормышка аяк басам дип уйлыйдыр. Бәлки шулай уйларга кирәктер. Ничек килешәсезме? Менә шушы гаиләдә минемчә ниндидер бер баланс беткән. Шул баланс бозылу иң беренче чиратта без аның ахыры нәрсә белән тамамланганын беләбез. Ул гаиләләр аерыла, яки менә шушындый ялганнар китә, ират сулга йөри башлый әйтгәндә, бер-берсен аңламаучанлык килеп чыга. Бу бер ягы бар. Шулай ук икенче ягы да бар моның. Мәсәлән, әгәр ират һәр вакытта да эштә булса, һәр вакытта да ниндидер эш белән мәшгуль булса, аның вакыты калмый. Менә шушындый әйберләр эшләргә, әйтик, сулга йөрергә, бүтән кызлар артыннан йөрергә, әйтик. Әгәр ират кеше иртәдән кичкә кадәр эштә булса, үзенең эшен дөрес юнәлештә алып барса, ул мондый юлларга басмаячак. Һәм әлбәттә инде хатын кызның да ялгышлыклары монда бик күп. Ул 15 елда менә дөрес әйттеләр, ирен күптәннән белеп бетерергә тиеш булган иде инде. Бәлки ул белгән дә берничә алмаган. Ул ялгышлыгы. Бу очракларда шундый әйберләр була, вакыйгалар. Мәсәлән, ират хатын-кыз гаиләне үз кулына алгач, гаиләдә ират кеше ничектер ирексездән дип әйтим инде, ул мискенләнә. Менә ул алай булырга тиеш түгел. Ничек кенә булса да, менә Ничек ул мискенләнә? Шундый очраклар бар. Ират кеше гаиләгә кагылышы бетә. Ул акча эшли. Шул акча нәтиҗәсендә инде аннары башка тормыш башлап җибәрергә мөмкин. Акча кызыксындыра, аның башка яңалыкларга үрмәлисе килә. Шуның нәтиҗәсендә ул өйдә, гаиләдә дип әйтәм, менә традицион татар гаиләсендәге шундый мисалларны китерә алам. Ир кешенең төп вазифасы аның гаиләсен туендыру, акча эшләү. Әлбәттә, Ләкин мин аны бу очракта мискин димим, мин молодец дип әйтәм, диванда ятучылары күпме, эшләмичә. Әлбәттә, ансы да бар, ләкин гаиләдә Ансы мискин. Бу гомумән алганда бик зур проблема. Бу гомумән татар гаиләсенеке генә түгел, бөтен гаиләләрнең проблемасы. Бу бит безнең бер гаилә дигән әйбер бар. Күп гаиләләр ул безгә милләт проблемасы китереп чыгара. Милләт дигән сүзне. Шуңа күрә монда менә әгәр бу гаилә таркала икән, шулай ук икенче гаилә таркала икән, шуның нәтиҗәсендә безнең милләт таркаларга мөмкин, татар милләте. Монда проблема гомумән алганда бик тирән. Иң кызганышы менә шушындый күңелсез вакыйгаларның татар гаиләләрендә күп булуы. Менә татар гаиләләрендә чынлап та иман дип әйтеп киттек, милләт дип әйтеп киттек. Менә бүгенге тапшыруыбызның да төп максаты шушындый вакыйгалар аша татар гаиләләрен ничек тә саклап калу һәм татар гаиләләрендә менә шушындый хәлләр килеп чыкмасын өчен ничектер аларны алдан кисәтү. Менә яшьләрнең биредә күп булуы да аларны күпмедер күләмдә шушындый хәлләрдән сакланырга өйрәтү.